3 декабрь билгесез солдат көне Россиядә бу истәлекле дата яу кырында хәбәрсез югалган сугышчыларны искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Зәйнең туган якны өйрәнү музеенда билгесез солдатларны искә алдылар. Хәтер сәгатендә Бөек Ватан сугышы батырлар турында күп кенә мәгълүматлар җиткерелде. Истәлекле дата уңайыннан яңгыраган шигырьләр, җырлар да йөрәкләргә үтеп керерлек иде. Зәйдән 11600 кеше Ватан сугышында катнашып, шуның 7400дән артыгы туган якларына кире кайтмаган. Очень много лежат под Сталинградом, где-то в Вяземских болотах. Но такие, как мы, поисковики, их не забудем. Мы дети победителей. И как нам не принять такое новшество, как найти и сохранить красноармейца, солдата, который отдал жизнь и лежит сейчас неизвестно в какой-то балке. Хәтер сәгатендә 18 яшы тулган 4 мәктәп укучысы присяга кабул итеп гвардия хәрби-патриотик клубына алынды. Шунысы игътибарга лаек, зәй эстабарлары ел сайын казу эшләрендә катнашып, Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалганнарны табуга зур өлеш кертә. Клянусь сделать все для увековечения памяти павших за Родину. Клянусь соблюдать традиции и заповеди нашего отряда. Клянусь честью и гордостью нести высокое звание поисковика. Клянусь! Беренче мәктәп укучылары әлеге чараны Пушкин картасы буенча карады. Исегезгә төшерәбез, Пушкин картасы ярдәмендә 14 яшьтән 22 яшькәчә мәктәп укучылары һәм студентлар музей, театр, концерт залларында булу хукукына ия. Зәй укучылары энергетик мәдәният сараенда һәм туган якны өйрәнү музеенда узган чараларда катнаша ала. Сегодня у нас первое мероприятие по Пушкинской карте. До этого проделали большую работу, зарегистрировали Заинский краеведческий музей в электронно-сервисной платформе в музей. Для того, чтобы купить билет электронный в наш музей, сейчас достаточно в браузере набрать «в музей», затем войти в эту систему, выбрать Заинский краеведческий музей, выбрать событие и оплатить Пушкинской картой. Всего по Пушкинской карте у нас на данный момент продано 103 билета. Основными покупателями у нас является школа номер 1 и школа номер 6. Эти мероприятия посвящены к Дню неизвестного солдата, к военному конфликту в Чеченской республике и, конечно, к Московской битве. Чара яу кырында башын салган зәйлеләрне 1 минут тынлык белән искә алып, һәйкәлгә чәчәкләр кую белән тәмамланды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.